тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламе Зур Чирклей авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Рафиков Месут Айса улы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Фәния, кызы Хава, кияве Радик, улы Җәмил һәм оныклары кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез, без беләбез, син туган көн бәйрәмен артык каршыларга да, аны бәйрәм итеп санарга да яратмыйсың. Ләкин без бу көнне сиңа җылы сүзләребезне җиткерер өчен сайлап алып, ошбу хатны язарга булдык. Кадерлебез, син безнең өчен олы үрнәк, өлге. Милаем йөзеңнән җылы иман нуры балкып торып, гаиләбезгә яшәргә көч һәм теләк өсти. Алтыныбыз безнең һәр вакыт бар кешегә дә ярдәмгә ашыгучан. Гомердә авыр хәлле кардәшия нәшәсеннән узып китә алмый. Шатлыкларны да дус туганнары белән чын, ихлас күңеленнән бүлешеп яши. Безнең әтиебез Хак Тәгаләнең кушкан туры юлыннан атлап килеп, намазларын укып, уразасын тотып, тыйганнан тыелып, кушканны үтәп, күпләргә сыкланырлык кеше булып яши. Без балалары өчен җанын да кызганмаган әти, оныклары өчен үлеп ярата алган бабакайда. Без кичкенәдән үк әти белән әниебезнең матур мөнәсәбәтләренә сыкланып үстек һәм алар үрнәгендә гаилә нинди булырга тиеш икәнен үз күңелебезгә сеңдердек. Алар бүген дә бер-берсенә карата йомшак сүз, җылы караш белән генә мөрәҗәгать итеп яшиләр һәм бу алда да шулай булсын. Туган йортыбызның якты уты сүнмичә, сүрелмичә мәңге янсын иде. Без бала оныкларының күңелләре аларга карап тик шатланып яшәсен. Рәхмәт әти бар булуың өчен. Безгә кылган бар игелегең дә меңләгән саваплар һәм изгелекләр булып кире әйләнеп кайтсын. Аталарча кайгыртып яшәгәнең өчен, безне бар бәла-казадан саклап, яклап калганың өчен мең рәхмәт сөеклебез. Әти диеп без үз фәрештәбез, газиз кешебезне атыйбыз. Синең горур исемеңне сөеклебез, гомер юлыбызда саклыйбыз. Бер генә дә сиңа тиң кеше юк, тавышы да синең бик җылы. Аталарча иңнәреңә салгач, көчең бирә әтиебез кулы. Без Худайдан сиңа озын гомер, корыш саулык кына сорыйбыз. Бәйрәмеңдә ни бар изге теләк, махсус сиңа диеп юллыйбыз. Балаларың инде үсеп җитте, бабакай дип сөя оныклар. Алда көтсен якыннарың белән биләргә тик бары шатлыклар. Хөрмәтле Месут Айсеевич, туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Юлларын үткәндә син әти миңа үрнәк, киңәшемдә, сердәшемдә һәр чакта ныклы терәк. Юатасың авыр чакта, бүлешәсең шатлыгым, ирәтең күрә белергә бу дөньяның ваклыгын. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем.
Kaderli gözlerinde bäxit nuru sibilsin, şatlıklardan süyünüşten ömür yolun örelsin. İzgi tilek yüreğimde, bu jırımda hislerim, mine bäxitlisin bulğanıga uzak yaşatkayım. Şunu yürekten gururlanıp rahmet diyemedim. Nektesim bulğanın için kaderli kişim benim. Şunu yürekten gururlanıp rahmet diyemedim. Nektesim bulğanın için kaderli kişim benim. Nektesim bulğanın için kaderli kişim benim. Kaderli kişim benim. Uzak yaşa